Ботаникия баксасының сәскәләр батшаһы Раузалар арасында хан булып яшәгәһе килмәһен. Май айында сәскәләрне хайлау, ултырту, тәрбияләү серләре белән бер таныштыргайнык инде. Бүген без икенче остага, Туймазлыгы Раузалар яланына юлланабыз. Иң кыска һәм иң тура юлды хайланык. Нефтекамаша. Онда алача баксасылар етерлек диләр. Шулай итеп, бүген программалар. Сәскәләр нимә ярата? Алмагастарга оек баш. Теплицала яңылык. Нәфисә һәм Азат Үтәкәевтардан бакса һабактары. Роза үстерү серләре. Розалар яланында тагын ниләр үсә? Туймазыннан әзерләнгән язма. Бакса төрле илдәрдә, кыйтгаларда гына түгел, төрле һөнәр кешеләрен дә берләштерә икән. Нәфисә һәм Азат Үтәкәевтар шәп табиб кына түгел, Бананон дигән баксасы ла тинеләр. Үзләре белән танышайык. Югары категориялы табиптар Нәфисә менән Азат Үтәкәевтар Краснокама районы үҙәге Никола Березовка авылында яшәй. Ике суты ердә яшелсә емешен дә сәскәһен дә үстерә. Үтәкәевтардан байтак бакса һабағы алдык. Мынандай зур ағастан, лимонниктан яфраклар. Әйе. Танышайык Ағаста күргәнем юк. Емеше буламы? Була. Кет көне кып-кызыл емеше була. Кызылмыны лимонлык ошо харым. Юк, мынандай ана тигән күренеп тора. Бәләкәй. Ошолай бәләкәй генә түңәрәк. Әйе. Файдалыламы үзе? Бик нык файдалы, настой кешеләргә кирәк. Күбесергә ярамый. Бер калак белән генә иртәнге якта кем рульга утырмай, аларга ярай. Сергә организмга файдалы энергия бирә. Давление кемнең төшеп киткән күтәреп җибәрә. Менә кемнең нык югары давление булса, аны сергә ярамай. Япрактарын нисек кулланалар? Аны киптерәбез дә, сәйсәбез. Бунда һезнең тагын нинди үләннәр бар? Менә монда ни, едем әгенә. Еже малина тенеге Әйе, еже малина, капкара ул еләк. Малина булһа да, еже малина булһа да, аны менәмдә яфраклары именно яшь вакытында Өдөргә кирәк, әйе. Һәм күләгәлә киптерергә. Әйе, киптерергә. Һук тигәндә дә малина кебек бит ул. Әйе. Температураны ла төшерә. Әйе, шулай. Агаска да бик файда. Бу нык барбакланып үсә бит. Әйе. Шуларны без яңартып торырга кирәк. Шулай итеп нык итеп котырып китмәһен өчен. Һәм усын кыркып Әйе, кыркып торам. Гел шулай кыркып торам. Ашказанга бик файдалы, потому что ул бит асы түгел. Малина бит ул бар, кислинка бар. Аның косточкалары бик ни. Авыр ашказан. Әйе, моны куып кара, ул нистер итле. Үзе ул кабутта эре, но ни. Төштәре вак. И вяжет. Шуның өчен ашказанга бик файдалы. Виноградтары күп икән. Үзе бәләкәй генә. Нинди сорт был бәләкәй генә ул? Бәләкәй түгел, кисеп торабыз гел. Буна виноград кирәк булһа, 1 метрдан артык үстергә ярамай. Виноград, конечно, матур була, үсеп китә, яфраклары матур дип, теге арка кебек эшләйләр. Но ул япракка көсү китә. Әйе. Менә бу зур яфракларын алып куеп вакытында, менә бу әйтеп, монардан эшләйбез. Далма. Бuna бит. Хатта япрагы әрәм булмай. Әйткәндә, һеҙҙең нисә соты бунда? Ерегет. Монда баксага, наверное, где-то 2 соты. 2 соты гына. 2 сотыда шул тиклем бөтен нимәне үстерәһегеҙ. Нәфисә Ғабдулхай кызы сәскә гөлдәренә тик ямгыр һыуы һибергә тырыша. 2 аҙнаға 1 гуми менән ашлай. Водород перекисы кеүек препараттар да ҡуллана. Әйткәндәй, водород перекисы сәскәләрҙе бәшмәк ауырыуҙарынан һәм инфекциянан һаҡлай. Үҫешен тиҙләтә, сәскә атыу ваҡытын оҙайта, тамыр системаһын нығыта. Былар үзләре үсә, баҡсада аны ултыртҡан юҡ. Календула. Орлығынан ҡойолалы. Әйе. Шулай итеп тырнаҡ гөлдә тип әйтә. Әйе, без аны шулай итеп йыябыз да. Әйе. Бик файдалы. Нимәнән файдалы? Күп сирдән. Теш ауыртамы, һыуыҡ тейәме, ангина буламы, микробларны үтерә. Сәйскәндә тоже ашказанға да бик күп файда бирә. Желчегонный печенька да бик файдалы. Һәр бит сәйдә белеп алырга кирәк. Катмарлы конструкция. Бу бик катмарлы конструкцияны WhatsApp бар бит инде хәзер. Әйе. Шул WhatsApp-тан язганнар иде. Теге теләк күп булмаһын өсөн, муравьйларга менергә кыен булһын өсөн, шулай итеп агачларны бинтовать дип сарыга кирәк дип язганнар. Бында ябай бинтмай, ләбәрәй нимә? Бу майлы сүпрәк. Аның өстен багыш майымы? Әйе. Аның өстендә синтепоновый бер мендәрне использовала, тегеләй булай тарткалап. Йәлләмәнегеҙ инде бер Йәлләмәдем. Өстендә пищевая пленка белән уралган менә ялтырап тора. Әйе, менә. Шул пищевой Өст өлештән. Әйе. Менә бында бинт, бында синтепон,
Манха Пищевая пленка. Ну. Онда немелер хүртәһегезме? Менә великан дигәнме бар бит, гель от муравьев дигән. Әйе. Шуны шулай итеп һөртеп сыгабыз да, үтәләр дә күп үтә алмайлар. А то агастагы телә бетерлек түгел үзләренә. Чөнки кырмыскалар үзләре шуның белән туклана. Әйе, шуны үстерергә дип тырышалар. Без аларны тегендә кертмәскә дип тырышабыз. Агаска бетсәнән, теләнән ниндидер препарат һибәһегезме яз көне? Яз көне только бер мәртәбә, шул пока агаста сәскә юк, яфрак юк, соңыннан уже бер нәмәгә дә тимәйм. Күпме бирә Ходай? Бәрәкәте булһын үскән ризыктың. Ике генә сот итәһегездән зур да инде баксагыз. Үзебезгә итә. Арыганда шунда утырып китәһегез. Әйе, бер 5 минут булһа утырып алабыз. Эш башлардан алда. Әйе. Соңдан та утырып алабыз. Был нинди бомбочкалар ташлап сыкканһыгыз ул? Бу Түтәлдәргә? горький перец. Шунда түңәрәк кенә Әйе, була. теге слизняклар харшы бәйеп китте. Тишәләр, битерәләр. Мин аларны шулай итеп асам да шул острый перецны, шулай итеп тибәләп сыгам. Менә бу декоративный капустаны, чтобы никто не съел. Шуннан Шуннан- куркалармы? Шуннан куркалар. Алар Бuna алардан бит оста куркалар. баксасылар нисек өшкүрә баксалары. Әйе, менә шулай итеп, Эссе менән өшкүрә. менә шулай ташлап куябыз без аны. Кыяр һәм помидорга айырым теплица, һәр яшелсәнең кәмендә 12-15 сорты. Үтәкәевтәрнең бакса тәҗрибәһе күптәр өчен таныш. Шулай да теплицаларда кызыклы детальдәр дә күзгә салынды. Кешенең теплицаһында ла ковер ята идендә, Әйе. баласы ята. Аякка да приятно. Сүп тә үстермәй. Сүп тә үстермәй. Менә Әйе. иске коверларны, иске баласларны кайда итергә белмәйбез. Әйе. Теплицаның хукмагына йөрергә кирәк. Шулай, тегендә урамда ниде дә, грядка арасында да бар. Уже бөтен сабакларын алып ташладым. Бул нинди конструкция? Бу конструкция, бу ни, бал кыртын йыя торган. Монда балны һауга бутап, шуның исенә, тәменә кирип себеннәр, бал кырты кирип, опылять итеп, шундый элемент. Әйе. Хәйлә. Бу желтый карточка белокрылкага беләнеп куйган. Ул ярата шундый хары төс или аппак. Шунда килеп ябыша да, Бул белокрылкадан түгел мине ябыштыра. Ана шул ак күбәләктәр помидорларга ла зыян китерәме? китерә. Хәзер самый помидор бирә торган вакытта кирип калгалар. Әйе. Бу яфраклары вис бөрüşүп, кибеп бетә дә Помидорлар өлгермәй, өлгермәй. үсмәй. Әйе. Бунда бурус, помидор әйбәт. Әйе. Кыярдарыгыз кайда? Кыярлар теге якта. Нишлә булай? Кыяр ярата сырой воздух, а Әйе. помидор ярата сухой воздух. Помидор бит күп полив яратмай. Аны атнаһына 2 мәртәбә нык итеп поливайтаң да шул. Көн һайын кирәкмәй. Юк, кирәк. Кыярдарга көн аралаш. Әйбәт итеп поливайтаң җитә. Терапевт буларак әйтегез, ул зарарлымы организмга? Консервланган яшелсә емеш. Ну, ул зарарлы түгел. Аны нисек эшләргә кирәк, чтобы Әйе. ул файдалы булсын. Анда күп туз салмаска, уксус салмаска, домашний кетчуп, сок и замораживай. Ишеткәнем бар, помидор ашагандан һуң авыл һөте эсеп куйһаң, организмда шул тиклем агу барлыкка килә дип. Аны ишеткәнем юк. Вообще, ул һөтен эсергә здоровье кирәк. Авыр ашкаданга. Әйе, авыр. Беле кирәк вакытта лактобактерия дигән нәмәкәй бар, Әйе. который организмда эшли, расщепляет молочные жиры. Без олы кешеләрнең уже ул молочные жиры расщеплять некому. Шуның өчен цельное молоко эчәргә вредно. Сәйгә һалһаң ярый әле. Ярай. Кисломолочный кефир, простокваша, катык. Бына бит бай баксала терапевтлардан да матур кәңәштәр ишеттек. Онһыла кирәк. Сиядә, алма да Уларга ла гульфиктар кидергәнһегез икән. кидердем. Аларга особенно алма аскана бөтенләй икени вис гольфиклары әйтмешли. Нәрсә Габделхаевна? Мин тамашачыларга сирде асайм әле. Һез данлыклы актердар Лүзә һәм Хәйф Фәхриевтәрнең кызы бит, әйбәт. Улардан күстеме һезгә бакса ярату? Алар баксаларны җирдә яратып, шул аларга йитмәнеп, самый эш вакытында, бакса вакытында алар Гастроль бит инде. гастроль. Но безнең бакса Уфада булды. Вис утыртып китәләр иде, без апа белән шуны аны карый идек. Укыйбыз да, кискенә баксага китәбез, шулай итеп, бакса үстерергә шунда өйрәндем дип Улар уйлыйм мин. кайтуга үстереп тора инде, әйбәт, Үстереп гастрольдән. торайнык. Помидорлар тозлап, күршеләр өйрәтә иде инде, шулай эшләгез, шунда тыгырга кирәк, булай итәргә кирәк дип. Алманан нимәләр әзерләйһегез? Варенье бик ашамайлар. Менә свежий килеш ашайбыз да, как эшләйбез. Киптерәбез дә кискәләп, алай да можно. Әйе, азактан компотка. Әйе.
Хәзер баксасылар үрмәгүлдәрнең ябай сорттарын гына түгел, клематис ише нәзәкәтлеләрен дә үстерә. Нәфисә Үтәкәеванан бер кәңәш. Нимә эшләтергә бына бу сәскә атып бөткәс? Нисек тәрбияләргә? Төшереп, ябыргамы, кышкылыкка, кыркыргамы? Кыркырга. Аны ердән бер 80 сантиметр калдыраһың да, Әйе. кисеп куяһың, калганын мен шул кискән яфраклары белән төшереп, каплап куям. И Әйе, всё. кышкылыкка, әйе. Әйе, шулай. Әнә шул 2 сантиметрдан ушлай ей буе шулай итеп озын итеп үсәме? Только гел машлай бәйләп торырга кирәк. Менгән сайын бәйләп торырга кирәк. Аны шуның өчен шундый решеткада бит ул. Бигрәк матур сәскәләре, йондыз шикелле. Нәфисә Габдулхаевна, тамашачыларыбызга, баксасыларыбызга ниндәй кәңәшләр бирерһегез? Баксасы табиб буларак. Баксаны яраткан кешеләр күңелле булалар. Әдрәк эшләһәң, кан йөрүшләре әйбәтләнә. Арып талып йоклай да, рәхәтләнеп, шул эшкә дә барырга может. Мин шуның өчен баксаны бик яратам. Нисек арыһам да мин баксага сыгам, рәхәтләнеп эшлим. Кыскаһы, бакса ул сәламәтлек. Бакса үстерегез, рәхәтен күрегез. Тәҗрибәле табиблар Нәфисә менән Азат Үтәкәевтар матурлыкты баксалагына түгел, өйдә лә тудыра. Нәфисә Габдулхай кызы картиналар ятһа, Азат Назирович бынамын дигән коллекционер. Отпускка кайткан айын Әбиелек районына, мин үзем Ташлыт авылыннан. Карабалыкты күле буенда без ярынан таштар ябыз. Мына ошо матур таштарды ябыз да, Эсенә һау тутырагызмы, нимә тутырагыз? юганда һыу түгел, глицерин. Глицерин. Өстенә нимәләр һалып беткәнһегез? Уныһы бояла шешәләр шулай һыуда яткандан соң, шомара төфе белән ябыз, берәм төшереп утырабыз. Нәфисә эшләйме күрәгәне. Мин тик ташыр ярдәм Бuna нинди матур сувенир килеп сыга? Бүтән таратып үттек инде. Мына Кинжал. шешәләр, мына шундай безнең хобби бар. Шәп, бигрәк матур. Хөрмәтле баксалаштар, без Өфөлә еш кына магазиннарда Долина Роз марка астында һатылган роза үсентеләрен күрәбез. Һәм күптән инде Туймазы районында булып, Долина Роз крестьян фермер хуҗалыгы белән танышу теләге яралгайны. Бүген без бына ошында Туймазы yerендә һәм Долина Роз крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Фәния Шайдулла кызы Аширова белән һөйләшәбез. Фәния Шайдулла кызы, күптән оештырдыгызмы менә ошо фермер хуҗалыгын һәм ни өчен розалар белән шөгыльләнергә булып киттегез? 10 ел уже безгә. 2007 елда шул җирне бирделәр. 3-4 ел заниматься иттек өйдә инде розалар белән. Ну, өйдә заниматься итәргә бик кыен, и урын да әз. Монда 12 гектар. 12 гектар yer алдыгыз 2007 елда. 2007 елда да. Красный сорттан башладык. Әйе, бер сорттан. Бер сорттан башладык. Да, бер сорттан башладык. Самый зимостойкий сорт. Хәзерге көндә бездә 35-40 сорт. О, Чайный гибридныйларны утыртабыз, флорибунда розалар утыртабыз, почвопокровныйлар утыртабыз, плетистый розалар, парковые розалар. һәм карлик сорттар да бар бит. Карлик сотлар, әйе, карлик сотлар это мини-кустовый. Долина Роз крестьян фермер хуҗалыгын оештырусы Ашировтар Үзбәкстанда яшәгән. Унда тегү һәм туку фабрикалары булдырган. Фабрика эргәһендә розарийлар, лимонарийлар тоткан. Сәскә үстерү менән мавыгудары шуннан килә. Тарихи туган ерләренә Башкортстанга күсеп кайткас, үзләре генә алып килгән розаларны үрсетеп, шәхси эшләрен башларга карар итәләр. Роза тәкъдим итүчеләр күп хәзер. Базарда ла бар. Бик күп. Әйе, шәхси эшкуарлар да бар. Һеҙҙең розалар уларҙыкынан нимә менән айырыла? Безнең розалар менә шул Россиядә прививать ителеп, Урал бит суык бездә. Әйе. Шул климатта тулып үсә инде шул розалар. Әйе. Без аларны кышкылыкка япмыйбыз. Япмайһығыҙ? Юк, япмыйбыз. Ишеттегеҙме, хөрмәтле баҡсалаштар, әгәр Долина Роз крестьян фермер хужалығы сығарған розаларҙы алаһығыҙ икән, ҡышҡылыҡҡа бер мәшәҡәтегеҙ ҙә ҡалмай, бит. Улар ҡар астында үлмәй. Да, ҡышҡылыҡҡа кисмичи, менә шул бутоннары белән ҡалдырып, 18-20 сантиметр окучивать итеп ҡуябыз. Картуф күмгән һымаҡ күмергә кәрәк. Бәрәңге күмгән кебек, әйе. Менә шулай үзенең җире белән. Ҡаяндыр навоз, ҡаяндыр перегной или опилка белән алып килеп ябырға кирәкмәй. Аларны просто үзе ултырған җирдә менә шулай итеп
горкой менә шулай күтәреп куярга, как картошка күчүгет иткән кебек. Әйе, бына бында И шул- мин күрәм, һеҙҙең розаларығыҙ күмелгән, әйбет. Күмелгән. Картоф Да. рәттәре һымаҡ. Да. Менә кешеләр ни эшлиләр? Яз килә башлый, Әйе. эрей башлый, алар тизрәк ачырга тырышалар. Әйе. Дөрес түгел. Алар еще йоклыйлар. Уяна башлагач кына, роза почка чыгара башлагач кына, листочкалар чыгара башлагач кына, аның әзрәк ачып куйсаң була. Но һәр вакыт да менә прививкасы җир астында булырга кирәк. Прививка урыны, әйбет. Прививка асты это шиповник. Әйе. Прививканың өсте это роза. Шиповника утыртабыз розаны. Тамыры Әйе, гөлҗимеш. гөлҗимештеке тимәк. Тамыры гөлҗимешнеке. Ага. Өсте шул прививка өсте это шул роза. Шул прививка җир астында утырырга кирәк. Алмагастыкы бит өстә калырга тиеш, Да, әйбет. алма агачыныкы өстә. Еще шул пенек обязательно северга карарга кирәк. Аның үзенең секреты бар. Ултыртканда. Да. Менә бу прививка. Прививка асты гөлҗимеш. Әйе. Гөлҗимешкә утыртабыз розаны. Менә шул прививкасы, менә шулай итеп кышкылыкка. Менә шулай итеп просто Күмеп куярга кәрәк. менә шулай итеп калдырсак, роза 100% зимовать итә. Әйе. Буларны кыркмаска инде. Да, кисмичи бутоннары белән калдырабыз да, октябрь Әйе. аенда просто окучивать итеп куябыз. Ә Бәрәңге прививка кебек. урынын кай якка карап ултыртырга кәрәк? Алмавычыларын немножко аның үзенең секретлары бар. Әйе. Розаны ход коя каратып утырт, все равно алар әйбәт үсәләр. Бар бит инде куак розалар, әйбет. Менә шуларны кыркып яңыртып тормаһаң, гөлҗимешкә әйләнеп китә диләр. Юк. Юкмы? Гөлҗимешкә любом случае әйләнергә может. Просто менә карап, Ә ничек әйләндермәскә гөлҗимешкә? үз вакытында подкормка биреп, лишний гөлҗимеш чыга икән яныннан, просто убрать надо. Кешеләр әйтә, бер мәртәбә чәчкә атты, ике мәртәбә чәчкә атты. Бу розалар постоянно чәчкә ата. Менә кар яуганчы, прям гел чәчкәдә була. Но для этого что надо делать? Вот, картайды хисап. Әйе. Менә бу бутоны гына. Әйе. Шул бутонны менә булай алсак, Әйе. менә шулай алабыз да, как шапка өстендә 5-6 прям бутон кабаттан үсә. Если астыннан 3 почканы калдырасың, кисеп Әйе. аласың икән, узын булып үсәләр. Вот, чтобы роза матур, кустистый булып үссен өчен, астан да кисергә кирәк, өстән дә алырга кирәк. Өстән алсаң, өстә чәчкәләре күп була. Да, астан алсаң уже киңәеп китә. Әйе. Аңлашылды. Ә менә ашлама тинегез, подкормка тинегез. Ниндәй ашлама яраталар розалар? Роза ярата, конечно, коровяк. Да. Иң коровяк ябайы, белән. магазинга Да. да барырга Без түгел, бит- мал асраган кешегә. Да. Шул навозны инде ебетәләр дә ачтып, Әйе. 10 литр суга 1 литр коровяк салып, бер атна менә шул Хайыр тирәге коровяк. менән, әйе. Әйе. Икенче атна чистой водой. Фәниш Айдулаевна, ә розалар авырыймы? Неменән куркалар? Нинди авырулары була? Авырый. Яз килүе белән роза үсә башлады икән, аларны сразу менә телә баса. Теле ярата. Телә розаны ярата. Яз көне сразу тапас белән обработка итәргә Тапас. кирәк. Тапас. Тапас. Да, тапас зыянсыз. Роза Да, өчен. зыянсыз. Ага. Кояшлы көннәр күп булса, пятналар төшә. Ямгыр яудан Сескәһенәме әллә япрагынамы? Юк, яфрагына. Әйе. Да. Өйдә инде 5-6 роза үстергән кеше ул яфракларын җыеп алып Ташлай ала? ташларга кирәк. И алар бер атна ичендә тагын яңа инде ниләрен чыгара. Менә Ягъни розаларның махсус дарудары, препараттары бар, әйбет? бар магазиннарда Ана сатыла. телендә пионга охшаган, ул да розамы? Да, бу пионга охшаган роза. Аның исе дә как пион. Шул кадәр клиентлар яраталар аны. Былтыр погода бит инде йылырак иде. Әйе. Хәзер бит дождливая погода. Менә бер куста 49 бутон санадым. Беләсезме? Бу куак булып үсә торган роза инде, Әйе. әйбет? Бу парковый роза. Булар биек булып үсә. Әйе. Фәниш Айдулаевна, Аха. розаларды касан ултыртырга? Яз көне генә яраймы, әллә башка вакытта ла яраймы? Да, көз көне клиентлар килә казып алалар. Вот хәзер бит менә чәчкә ату башланды. Үзләренә Всё. нинди төс Да. охшай? Да, нинди төс ошый икән үзләренә. Әйе. Килеп шул розаларны казып китәләр инде. Улар Ну, тамыр аламы һуң? алалар. Кыз көне. Алалар. Әйе. Просто утыртканда менә бу яфракларын алырга кирәк, бутоннарын кисергә кирәк, Авырмаһын вазга куярга дәресен. кирәк, авырмасын өчен. Әйе. Аны утырткач, күмеп куярга кирәк. И су сибәбез инде. Җир курамасын өчен. Булары почвопокровный розалар. Почвопокровный, Әйе. тупракты каплаусы инде. Әйе. Сөнки улар җәелеп үсә инде бит. Җәелеп үсәләр. Ага. Но буларны күтәреп куйсаң,
Алар күтәрелә. Үрмәләп тә китә. Үрмәләп тә китә алар. 2 метрга хәтле күтәреләләр. Да. Картайган менә шул бутоннарын тазаларга кирәк, карала башлаганнарын. Менә шулай ала башласаң, тазалап торсаң, без остановки алар чәчкә аталар вот, кышка хәтле. Һездәге розалар барыгы тышта гына үсә инде. Әллә Тышта бүлмәлә үсә. үстерергә яраймы? Юк, тышта үсә. Ә менә карлик, бәләкәй розаларны өйдә үстерергә яраймы? Ярый. Но аларга опять же влажность кирәк. Әйе. Өйдә постоянно менә су сибеп торырга кирәк, яфракларын тазалап торырга кирәк, чтобы телә төшмәсен. Өйдә дә инде телә төшә. Ә менә бу розалар уже плетистый, үрмәләп үсүче розалар. Әйе, уны Да. аркаларга Да, нидән куярга була? аркаларга куялар. Но әз генә мәшәккате бар моның. Но Ниндәй? кышка ябырга кирәк. Да. Алар Кышка өшиләр. Юк, алар üşемиләр. Ну, озын булып үсәләр. 2 метр, 3 метр, ышык урынга туры килсә, 5-6 метрга күтәрелә. Уларны Артык- виноград кырткан һымак кыркырга кирәкме? Юк. Япканда. Юк. Нисек бар шулай Да. төшереп? Менә шул озын веткалары Әйе. чәчкә бирә. Ә. Да. Моны киссәң уже атмый инде. 30-40 сантиметр калдырасың икән, шул 30-40 сантиметр гына чәчкә бирә. Менә бу веткалар озын кие калдырасың икән, шул вот миллион алых роз дип йырлыйлар бит. Әйе. Вот это роза. Кара розалар да бар. Менә бу розалар Фиджи негра дип атала. Фиджи негра. Да, кара роза дип атала инде. Ә булары? Булар инде оранжевый, вот абрикосовый цвет. Әйе. Седуксион дип атала. Седуксион. Ана Да. үзе хары, ә ситтәре кызыл. Ул шанти. сорт. Шанти? Әйе. Бигрәк матур. Ага. Әнә һәд розалар буламы? Була. Менә пионообразный розаны карадык бит Әйе. инде. Исе тәмнең аның. Почти энәсез. Да. Халык һорау буенча Долина Роз крәстиән фермер хуҗалыгында емеш агастары һәм куактары үстерә башлайлар. Алмагастарга прививканы үзләре эшләй. Баксасылар араһында популяр Башкирская красавица, Уральский наливной, Антоновка һәм башка шундай сорттар тәкъдим итәләр. Алмагастардан тыш бында груша, карагат, крыжовник, сия, хары сия, абрикос, виноград, кара бөрлөгән үсентеләре алырга мөмкин. Хатта тут агасы шелковица үсә. Уның емештәре витаминдарга бай, иммунитетты күтәрә, халкын тигәндә йогышлы авырулардан файдалы. Долина Роз хуҗалыгы тәкъдим иткән бөтә емеш сорттары ла урындагы климат шартларына яраклаштырылган. Долина Роз ул сәскәләр, розалар гына түгел икәнлегенә без үз күзләребез белән күреп ышандык. Менә без тагыла бер теплицала һәм бында алмагас үсентеләре күрәбез. Күптән шөгыльләнәбез алмагастар менә. Алма агачлары белән уже 4-5 ел. Прививканы үзегез эшләйгез инде. Үзебез эшлибез. Ә ниндәй сорттар тәкъдим итәгез? Кешеләр сораган сортларны күбәйтәбез. Менә особенно Уральский наливнойны сорыйлар, Башкирский красавицаны сорыйлар. Сөнки Потом улар, Антоновка, Белый Антоновка. налив. Менә шушындый сортларны больше сорыйлар. Да. Но хәзер бит инде яңа сортлар бар. Но аларны да итәбез инде. Менә шуныһы куандыра. Хәзер безнең баксасылар базарга йөрмәй, шундай теплицаларга, крәстиән фермер хуҗалыктарына, шәхси эшкуарларга килә бит. Әйе. Сөнки бында тәкъдим ителгән алмагастар, улар районлаштырылган. Әйе. Безнең климат шартларына тап килә. Әйе. Базардагы алмаларны белмим. Может, аларның корни открытые. Без бит инде теге пакетларда соткач, алар пакетларда үсә бит инде. Җире белән алалар да, җире белән утырталар. Туймазылага Долина Роз крәстиән фермер хуҗалыгына халык башлыса матурлык артыннан килә. Бернисә тистә сорт розалардан тыш, бында ылыслы һәм япраклы декоратив агас куактар һатып алырга мөмкин. Розалар яланының мөмкинлекләрен үз күзләрегез белән күрдегез. Унда күңел өсендә, тамак өсендә файдалы һәм кәрәкле үсемлектәр җитерлек. Тик сәскәләр белән мавыгып, осталар конкурсы хакында ла онытмагыз. Тиздән тавыш бирү игълан ителәсәк. Әлегә дәгъвәчләрне искә төшерәбез һәм бай баксала киләсе сорашканга тиклем хушлашабыз. Әлегә кулыңдан куан конкурсында 13 дәгъвәсе. Рәмзил Вәлиев, Ришат Хайбуллин, Риф Абзалов, Нәҗип Сәлимов, Ринат Абдиев, Радик Агзамов, Эльвир Шарифуллин, Миньян Нафиков, Айрат Гумаров, Фәнис Фәрхетдинов, Айнур Хисамов, Илгиз Муллагулов, Альберт Галиуллин. Иң шәп остага иң шәп бүләк – беседка. Конкурска кушылыгыз. Байбакса программаһы өр-яңа конкурс игълан итә. Кулыңдан куан. Үз кулдарыгыз менән бакса, йорт, ихата кәрәк ярактары, корамалдар, корылмалар, кулайламалар эшләйгез икән, конкурстың төп призына дәгъва итә алаһыгыз. Иң оста баксасыга супер бүләк – беседка. Кулыңдан куан.